Hürmetli Müslüman kardeşlerim, mine küpten kütken zor bayramımız, izgi bayramımız Uraza gayeti kilip jitti. Bir ay boyuna Urazada bulup Allah-u Teala'ga bizning dualarımızını kılıp Allah-u Teala'nın rizalığını sırap köpçiligimiz Urazalar tuttu. Hem indi mine şuşu Urazalarını tutkandan soň Kadir kişiler ötkenden soň bu izgi bayramga mine tagın meşitlerge jyyldyk. Bizning ilge iman qaytunyň bir bilgisi bolup tura. Mine şuşunday izgi bayramlaryny garşy alu bilen, izgi bayramlaryny bayram etelu bilen, dualy bolu bilen, izgilik kılı bilen biz büyük baxytly diýip sanaýbys özümizni. Barıgyzny da izgi Ramazan ayının tamamlanyny bilen kutlaýym. Gayet bayramlary mübarek bolsun. Barıgyzga da esenlikler, sağlyklar, keleşeklerinde körüge nasip bolsun. Amin. 13 may günü rayonumuzun borluk meşitlerinde gayet namazları okıldı. Rayonumuzun Uzak meşitinde namazını İliş Xanbaqallar rayonlarının imamı okundu Rüstem Hazret Abu Şahmin uzdurdu. Bayram bilen tebrikledi, tutkan urazalarını Allah'ı Teala kabul etüün, ejir savaplarını berüün tiledi. Rayondaşlarına izgi bayram bilen kutlarga rayon hakimiyeti başlığı orunbasarı Ramil Xayirtinov bilen Yarki Awul hakimiyeti başlığı Ranis Şaripov da kilgen idi. Rayon hakimiyeti başlığı İldar Mustafin Yabalak awulunun İhlas meşitinde katnaştı. Әйтеп үтәргә кирәк, күптән түгел әлеге мәчетнең эчке өлешенә Башкортстанда уңышлы эшләп килгән Атайсал проекты кысаларында капиталь ремонт эшләнде. Мәчет авылның иң мотор, балкып торган, чип-чиста, токты, күркәм булган бер урын дип әйтеп саныйбыз. Шулай булсын да, бик күп мәчетләр салына, бик күп мәчетләр элекке салынганнар эшләп килә. Бик зур рәхмәт, шулай итеп бердәмлек Бірге ұйышуны, татулықны, туғанлықны көрсетіп, мәшетімізні ұйышып бірлікте ремонтлауымызға, тәртіпке кетіруімізге, күліп тұра башлаған яңадан чип-чиста, мотор, тағында көркемленірек, моторланып, өзелленіп кеткен мәшетігіз бек зор рахмат. Барығызға да ұйыштырғаныңызға, әрбіріңізге саулық сәлемәтлік тәнігізге, исәнлік, еминлік, хизмәтігізге зор рахмат. Алдағы тұрмышлар бәләпазасыз, шерсіз, соғышсыз ұсын еді. Илдар Иршат улы мәчетне ремонтлауда зур өлеш керткән иганәчеләргә, Флюр Хәтмуллинга, Диас Калимуллинга һәм эшне оештырып алып баручы мәчетне имам хатибы Камил хәзрәт Галиуллинга рәхмәт хатлары һәм бүләкләр тапшырды. Бәйрәмне мәчетнең имам хатибы Камил хәзрәт Галиуллин бик матур итеп алып барды. Үзәк диния нәзарәте рәисе Тәлгать Таҗетдиннең котлау открыткасын укып ишеттерде. Тәгъбирләр әйтте, уразаның асылын аңлатты. Бу көнне бәйрәмгә килгән һәр кешенең теләге бер иде. Илләребез тыныч, күкләребез аяз булсын. Ел сайын үзем ураза тотам, бер дә калдырмаенча, бер көн дә калдырмай тоттым. Аллаһ безгә җиңеллеген бирде. Быел нык иссе булмады, Аллаһка шөкер. Менә мәчетләрне дә шул кадәр матур итеп ремонт ясадылар. Бүтән администрациягә, шушы мәчеткә ярдәм иткән кешеләргә дә мин зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Күкләребез аяз булсын, яннарыбыз тыныч булсын, ризыкларыбыз киң булып, ömürләребез озын булсын. Менә мәчетләргә йөрүчеләр хәзер күбәйде, динне алга алалар. Дин белән яшәгән кеше аламалыкка этәрмәй кешене. Менә яшьләр дә хәзер дингә тартылалар. Шуңа барсына да зур итеп рәхмәт. Бәйрәм белән сезне киләсе Рамазан айларында бөтенебезгә дә күрергә насип булсын. Аллаһы Тәгалә тоткан уразаларыбызны, укыган дугаларыбызны һәм һәр төрле изге гамәлләребезне, биргән садакаларыбызны кабуллардан кылса иде. Һәр барчабызга да күңел тынычлыгы, иман байлыгы, бәрәкәтле озын гомерләр насип әйләсә иде. Айгөл Муллаянова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.